Биюшигә сүз әйтмәгез, бии устара диләр. Ә безнең биючеләребезгә сүз әйтерлек түгел, чөнки бирегә иң актив заманча сәләтле балалар җыелган. Эфирда Бию Батл фестивале без башлыйбыз. Шаккатырга әзер булган жюри әгъзалары белән танышып китик. Татарстанның ат казанган артисты, күп санлы халыкара конкурслар һәм фестивальләр лауреаты, Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрының алдынгы биючесе, Stage платформа фестивале җитәкчесе Олег Ивенко. Казан бию ансамбльнең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Чулпан Закирова. Татарстанның ат казанган артисты Гөлназ Сәфәрова. Безнең шәп көйләре белән катнашучыларыбызга дәрт биреп торучы диджей Малси Music, Ислам, сәлам сиңа. Сәлам, исәнмесез? Синең теләкләр. Минем теләкләр миннән бары тик яхшы музыка, заманча музыка, битлар, барлык катнашучыларга мин бары тик уңышлар теләп калам. Бүгенге финалистлар хип-хоп стилендәге биюләр тәкъдим итәчәк. Әлеге стиль бүген биюче яшьләр арасында иң популяр стильләрнең берсе. Хип-хоп стиле 1967 елда барлыкка килде. Туган җире Американың Бронс районы. Нәкъ менә биредә рэп укыганда яшьләр сәхнәгә чыгып, үз осталыкларын күрсәтә башлый. Әлеге хәрәкәтләр белән алар тормыштагы ризалыксызларга канәгатьсезлек белдергән. Хип-хоп батллар көчле рух тәрбияли дип санаганнар. Чөнки батлда катнашучы җиңүгә ирешер өчен бик күп кызыклы үзенчәлекле алымнар кулланган. Дәртле хәрәкәтләр, сикерү, акробатика алымнары буларның барысында хип-хоп стилендә биючеләр куллана. Шуңа күрә әлеге биюләр тамашачыны үзенә җәлеп итәде. Хәзер бергәләп бүгенге батлның катнашучылары белән танышыйк. Бирегә You Dancer, син биюче төркемен чакырабыз. Диджейбыз Малси Music катнашучыларга үз көен тәкъдим итә. Ә катнашучылар исә ярыша. Карыйбыз. Всем привет, меня зовут Тарасова Юля. Я хореограф танцевальной команды Син Биюще, You Dancer. Мы участвуем в Бию-батле, и я уверена в этих ребятах так, наверное, как в себе не уверена. Несмотря на то, что у нас сильные соперники, я знаю, что они достойны победы. Дөресен генә әйтим, мин жюри әгъзалары урынында булырга теләмәс идем, чөнки аларның эше бик авыр, шулай да сезнең фикерегезне һәм билгеләрегезне ишетәсе килә. Девочки молодцы, первым выступать всегда тяжело, всегда очень тяжело, поэтому большой плюс вам за храбрость, то, что вы первые пошли, это очень здорово. Хотелось бы больше вот от вас такой, вы знаете, улыбчивости, энергичности, вот чтобы вы вышли, я забыл о том, как я сюда ехал, я забыл о том, что я сегодня ел, да, вот это вот мне не хватило, а так вы большие молодцы. И ваша оценка? 8. 8. Спасибо большое. Чулпан Ренат, на сезнең фикерегез. Минем фикеремне тартып алды. Нәкъ шуны әйтмәкче идем, миңа аз гына энергетик яктан җитмәде, чөнки миңа калса сәхнәгә мин шулай артистларны тәрбиялим, сәхнәгә чыктың икән, аяк астыннан ышкыннар очарга тиеш дип. Һәм син тамашачыны урындыңа креслога шәппәп тертеп куярга тиешсең. Шуңа күрә, әгәр дә мин шул энергия, ул бит нәрсә артистларның чыгышы, энергия белән алышу тамашачы белән. Һәм анга күбрәк җиткерү энергияне, шуны алып китеп үзең белән сәхнәгә. Һәм менә шул яктан җитеп бетмәде дип әйтер идем. Техник яктан кызлар шактый гына әзерләнгәннәр, сүз әйтерлек түгел. Һәм растяжка ягыннан аз гына тәкъдим итер идем шөгыльләнергә, чөнки күренеп алды идәндә ясаган хәрәкәтләрдән минем бәя җиде. Бик зур рәхмәт, Гөлназ.
во-первых, девочки красавицы, современные такие, молодцы. Бәйгә килгәндә, мин теге хореограф түгел, ләкин менә кырдан карап торган кеше буларак айта алам. Миңа менә, беренчедән драйв җитеп бетмәде, анысы инде бөтен кеше сизде, ләкин бу мондагы мөхит белән дә бәйледер дип уйлыйм, чөнки монда музыканы каты итеп куеп булмый, ул бит музыка булырга тиеш, менә бу драйв булсын өчен, әйме? Миңа синхронлык җитеп бетмәде. Ничектер менә алар икесе бер төрле күнегүләр ясыйлар, хәрәкәтләр ясыйлар дөресрәге. Берсе соңарак кала, берсе артынарак бар, берсе алдарак бастыра. Менә бу әзрәк кенә шундый хаос тудырды минемчә. Әгәр дә аларның чётка булган булса менә, шалт бастылар, итләр икесе бергә уңга сулга, ул вакытта ничектер теге менә шул драйв дигән әйбер җитеп беткән кебек булыр иде. Һәм синең билге? Җиде. Бик зур рәхмәт. Әйдәгез алкышлап алыйк. Юденсер, син биюче девочки, спасибо вам огромное. Провожаем вас. Һәм дәвам итәбез, дуслар. Батылга Юденсер, син биюче төркеменең көндәшләре чыга. Татарстан Республикасы чемпионнары, Италия, Испаниядә узучы бәйгеләр лауреаты Шәүлә төркеме. Каршы алабыз. Всем привет! Я Дарья Шарова, и моя команда Шәүлә самая крутая в мире. Мы выиграем этот бию-баттл. Без тырыш талантлы балалар. Без бию-баттлда беренче урын алачакбыз. Чөнки без аңа күп әзерләндек. Шундый алар шәүләлеләр. Әйдәгез жюри фикерен тыңлап китик. Давайте узнаем мнение жюри. Олег, насколько это было синхронно, профессионально и драйвово? Но мне понравилось, это самое главное. Молодцы, девочки, хорошо было. Вот сразу видно, что вы вышли заряженные такие на то, чтобы показать этот первый номер. Молодцы. У этой девочки вообще улыбка с лица никогда не сходила. Она постоянно... Ох, это зажигало, да. Тоже добавь чуть-чуть эмоций к следующим танцам, да, будет еще лучше. Так мне очень понравилось, как вы чувствовали друг друга. Это сразу было видно, что иногда были какие-то вот такие перебивки, но в основном вы чувствовали друг друга, и это было самое главное. И оценка? Я тоже не буду пока выделяться, тоже 8 вам поставлю. Спасибо огромное, Чулпан Ринатовна. Дуэт барлыкка килгән, шунысын әйтергә кирәк, техник алымнары шактый, һәм катлаулылар бар. Кай вакыт әз генә күбрәк катлаулырак алар өчен дип әйтер идем, чөнки бәлкем әзерлекләре җитеп бетмидер яше буенча. Кызлар тагын да күбрәк эшләргә тәкъдим итәр идем. Техник яктан, әгәр дә сез аны күрсәтәсегез килә икән сәхнәдә, аның өстендә бик каты эшләргә кирәк. Кызлар тырыштылар, минем сүзем юк, мин бәлкем 9 да куяр идем, чөнки елмаулары чыннан да шаккатырлык. Димәк, 9. 9 булсын. Бик зур рәхмәт. Гөлназ, синең фикерең? Миңа тулы композиция шады беренчедән. Тулы композиция дип әйтәм мин нәрсә? Бунда бию дә керә, синхронлыкта керә, киемнәре керә, даже прическалары керә. Карап торырга рәхәт аларга, әйме? Икенчедән хәрәкәтләре төрле булды. Моны хореограф булмаган килеште.
невооруженным глазом диләр, тәе күреп була ие. Алар сикерә булай да бурла, тегеләй дә бурла, катлаулы иде хәрәкәтләре. Тагын нәрсә әйтәләм. Эмоция. Миңа эмоциялар һәрвакыт ошый. Сәхнә кешесе үзенең эмоциялары белән тартып торырга тиеш. Бу харизма, эмоция кызларда бар. Алар үзләре бийләр, үзләре бер елмаялар, кашларын сикертәләр. Класс, супер. Мин пока белмим, что нас ждет впереди. Алда нәрсә көткәнне белмим. Шуңа күрә 9 куям, 9. Хәзер ул максималь сан. Бик зур рәхмәт. Татарча хип-хоп нинди була ала? Без фестивальнең икенче этабын башлыйбыз. Биредә катнашучылар саны 8дән артмаска тиеш һәм катнашучыларыбыз икенче биюләрен тәкъдим итә. Алыштыргысыз диджейбыз Малси Music үзенең шәп көйләрен куярга әзер. Киттек. Син отырасың контактта, Инстаграмда, син мені лайкламасың, ай. Син мені фотканы лайкламасың, ай. Туқтайлы, қарайлы, ашыма, син лайкламасың, ай. Син мені фотканы лайкламасың, ай. Лайкламасың, ай. Лайкламасың, ай. Син оның фоткасын лайкламасың, ай. Қойдан соң айфон, керек яқшы фон, лайкламасың, ай. Син оның фоткасын лайкламасың, ай. Лайкламасың, ай. Ол зарядкасын бітірі түшір үшін, ол яңа киімдер ала сен ғажар үшін. Оның бар еді тек ол алды яңа айфон, син лайкламасың, уақытын жетмей дейсің, қойдамсың. Ненде көршісен мұндан соң, имі-қимі, сен лайкламасың, ай. Сен мені фотканы лайкламасың, ай. Сен мені фотканы лайкламасың, ай. Туқтайлы, қарайлы, ашыма, сен лайкламасың, ай. Сен мені фотканы лайкламасың, ай. Лайкламасың, ай. Не дейдір онда қызларны, ай. Не дейдір машиналарны, ай. Хам не дейдір егітлерні, зәңгір көзлітлерні, білмәген әлі кімлерні, әмині. Қазір жоқыр әмәтейні, семет бөләзін ұл дейлі, хам ол сен айташы. Достым, әсім, аны. Лайкламасың, ай. Сен оны фоткасын лайкламасың, ай. Қойдан соң айфон, керек яқшы фон, лайкламасың, ай. Сен оны фоткасын лайкламасың, ай. Лайкламасың, ай. Алкышлар Юденсер син биюче төркеме бик шәп килеп чыкты. Рәхмәт сезгә. Хип-хоп стилендә биючеләр арасында ярышлар мавыктыргыч кына түгел, алар безгә бик зур хис кичерешләр бүләк итә һәм миңа калса безнең катнашучыларыбыз үзенең максатларына иреште. Сезгә, хөрмәтле жюри әгъзалары, авыр булса да фикерегезне ишетәсе килә. Олег, ваше мнение и оценка? Ну, во-первых, если я бы знал, что здесь все время будет хип-хоп, надо было прийти так же мне. Одеться так же. Я бы чувствовал тогда воединое целое с ними. В общем, смотрите, что я хочу сказать. Буду немножко жесток сейчас, в связи с чем. Если вы танцуете все вместе, вы должны танцевать все вместе. Кто-то забывает порядок, такого не должно быть. Ты не должна смотреть на зрителей, ты не должна смотреть на нас, когда танцуешь. Нас нету, да, вы должны раствориться в этой атмосфере. Я понимаю, что шоу это, конечно же, очень сложно, особенно для вас, да? Для профессионалов это сложно, а для вас так тем более. Но все равно вы должны выходить и понимать, что здесь никого нет, и вы танцуете как будто сами для себя, но как единое целое. Вот этого мне не хватило. Давайте вот в следующий раз вы поработайте над вот этим, усильте этот момент. Я вам говорю для того, чтобы вы стали лучше. И, Олег, оценка? 7. 7, спасибо. Гүлназ, шадымы? Менә беләсеңме, мин карыйм теге кызларга һаман ярдәм итәсем килә, ничектер тартасым килә, сузасым килә. Ләкин менә бу очракта менә мин әйтәм, нәрсәсен җитми миңа, мин карап утырам, теге драйв кап киреп китә алмыйлар мине. Мин утырам, теге карамыйча тора алам бер ничәдер секунд. Менә хореограф әйтеп бирде, чынлап та, менә бу кичкенә генә әйберләрдән
уртак фикр туада, бір фикр туада. Я просто хочу задать девочкам вопрос. Вы сами вот кайфанули? Давайте честно. Вы кайфанули? Мне кажется, нет. Кайфанули. Или вы нервничали? Ну, Мне кажется, кайфанули. нет. Мне кажется, Гульнас, кайфанули. Нет, мне кажется, ну нет, Вань, ну вспомни, кайф это по-другому. Когда человек сам кайфует, он просто в эйфории в какой-то Ә мен шул хәзер мне эмоцияләргә кажется, хәзер ия булдым. Ә Аларның име, биюләре, сен бәлки, белмим, сен янәшәдә торганга бәлки. әйе. Менә монда Шундый килеп драйв хәзер җитмәде ул. ташып тора. Ну, әйдә ярар, синең сиңа кушылып, без диме кызларга әзрәк бүләк ясап, аларны өскәрәк тартык 8. 8. Бик зур рәхмәт, Чулпан Ринатовна, сезнең фикерегез. Мин бу юлы тәнкыйтьләп тормыйм, чөнки чыннан да коллегаларыма кушылам, мелочей не бывает. Менә сәхнәдә бик күп вак-төяктән тора безнең гомумән күренешебез, картинкабыз менә бөтен вак-төяктән тора. Һәрбер әйбер монда мөһим. Кулларындагы рәсемнәре шады. Бу яктан коллектив. Ә менә бүтән яктан коллектив тупланмады, кызганычка каршы. Шуңа күрә минем билгем 6. 6. Бик зур рәхмәт, аңладык һәм алда да әлеге фикерләрегезне тыңлап, инде зур билгеләргә, дәрәҗәләргә ия булыр. Әлеге төркем, алкышлар, провожаем вас, девчонки, спасибо вам огромное. Һәм безнең батлыбызны дәвам итәбез, хөрмәтле дуслар. Бию батлны Юденсер син биюче төркеменең көндәше дәвам итә. Шәүлә, сәхнә сезнеке. Менә безнең шәүләлеләр, үзегезгә алкышлар, поаплодируйте самим себе. Это было очень классно, драйвово. Шулай да, дуслар, жюри фикерен тыңлыйсы килә. Олег, понравилось? Мне понравилось. Мне понравилось, как все-таки ваш руководитель к этому подошел. Как он вас подготовил, как он вас, можно сказать, надрессировал так, что прям видно почти единое целое. Да? Это прям, конечно, всегда есть куда расти, но вы большие молодцы. И оценка? 10. 10! Максимальная оценка нашего батла. Чулпан Ринатовна, сезнең фикерегез? Менә бу юлы коллектив тупланган. Шуны әйтәсем килә, монда чыннан да бөтен чыгышлар, бөтен җирдән күренә, тышкы кыяфәттән алып, чәчләренә хәтле, кая киемнәре һәм чыннан да алар коллективта эшлиләр, ансамбль бит инде бергә дигән мәгънәсеннән бара, ансамбльдә эшлиләр, бер-берсенә булышалар. Кызлар достойно. Шул сүзне әйтәсем килә, чыннан да.
Мин 9-ны бирер идем, чөнки минем өчен 9 әлегә моментта максималь бәя. 9 балл. Бик зур рәхмәт. Гөлнас, менә син әлеге биюне кабатлый аласыңмы? Әйе, Ваня, әйдә. Сәхнә синеке. Әйдә, Гөлнас, әйдә. Ю, найди бер Әйдә. нәрсә. Девчонки, Кабатлы. покажите пару движений, Гульнас Сафарова. А давайте кто-нибудь мне покажет и без Да, вы беги. покажите пару движений, Гульнас повторит. Вообще. Самое легкое, я могу вот так встать и вы... Гульнас просто всегда говорит, что ей что-то не хватает. Давайте ей покажем самое сложное движение. Не. Давайте. 5, 6, 7, 8. Гульнас, подключайся. Вань, давай Гульнас, вместе. бишь, Раз, я так, следующий. 5, бер, 6, ике. 7, 8. Раз, два, три, 4. 2, 4. Бер, ике, 4. Гульнас килеп, чыкмады. Гульнас дәрт җитмәде. Менә синхрон җитмәде. Беләсеңме? Синхрон җитмәде. Гульнас, бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә синең фикереңне дә ишетәсе килә. Вообще, мен білесің нәрсе айтасым келе, девочки красивые, все как на подбор, прям міне, олар тұралар бүтін сен, мен ана йойып тұралар, команда, прям көрініп тұра, еме. Анан тағын, міне сен, эффектлі тәмамлау номерні. Менің біле, міне, Ваня, сен де келешесің алып барушы боларақ, сен алып барушымы, шығыр селеушімі, биюшімі, эффектлі the end. Конец булырга тиеш, тәмамлау булырга тиеш. Аларның беренче вакыт ашылды. Хоп, итте тегеләр йыгылдылар. Всё, жюри әгъзалары һәр вакытны теге нәрсәнедер хаталарын да онытырга мөмкиннәр, әгәр дә менә яхшы итеп тәмамлап куйсаң, яхшы итеп бетереп куйсаң, шулай итеп, әйме. Но монда музыкада, исламның музыкасы да бик туры килде теге. Шундай тулы композиция булды. Музыка яхшы булды, киемнәре яхшы, үзләре эффектлы тәмамладылар. Шуңа күрә мин 10-ны куям. 10 балл Гульнас Сафаровадан. Алкышлар. Бик зур рәхмәт. Спасибо, девчонки. Провожаем вас. Без исә батлыбызны дәвам итәбез һәм 3нче этапка күчәбез. Биредә инде командада тулысынча катнаша. Ислам, син әзерме? Алайса 3нче этапны башлыйбыз. Do you love me? Do you need me? Do you want me? Do you love me?
Юденсер син биюче төркеме белмим ничексез, хөрмәтле жюри әгъзалары, хөрмәтле тамашачылар, әмма минем бийсе килә башлады. Бик зур энергетика, бик зур драйв, әмма жюри әгъзаларының фикерен дә беләсе килә. Гөлназ, бу юлы синнән башлыйбыз. Менә бу юлы костюмнар, экран, хәтта уйлап куйдым, экранны үзләре сайладылар микән алар дип, экрандагы Бу безнең уртак эшебез. Шулаймы? Әйе. Экрандагы менә бу картинканы. Булар барысы бергә нәтиҗә чыгарганда миңа этәргеч булды, миңа ошады. Һәм миңа ошады да шундай элементлар, теге әкренәя бит әле фильмнарда кебек менә бу элементлар. Нәрсә баталау хореография? Әйе. Миңа бик ошады, миңа ошый хәрәкәтләр. Кызлар драйв истәргә тырыштылар. Бигрәк тә менә бу соңыннан менә баскан кыз. Менә бу кыз. Тишләрен юк кичкенә кыз менә соңыннан менә басты бит теге. Нигә серфка кебек. Тишләрен кыса биеде, тишләрен кыса биеде. Миңа шулай ошый. Шуңа күрә бу бию аларның барлык чыгышларыннан яхшырак дип саныйм. Ваня, тугыз. Тугыз, бик зур рәхмәт, чупарнатны. Ну, менә наконец-то разозлились дигән шикелле. Әйтәсем килә. Вот менә хәзер нәрсәдер сездән менә чыга башлады. Әлбәттә инде шул ук әйтемгә кайтып калам, синхрон җитми, комплектность ансамблебез җитми, ләкин менә хәзер нәрсәдер сизелде. Менә күп алдагы чыгышларыгызга әлбәттә караганда нирәк. Әйбәтрәк, тупланды күбрәк. Менә солисткалары тагын да яркирак күренде, телен чыгара, бәлким шулай куелгандыр инде, бәлким бөтенсенә чыгара кирәк булгандыр ансамбль булгач, бәлким ул да ансы инде үзләренең. Ләкин ул менә әйтәм бит, мин гел үземнекләргә дә шулай сөйлим. Тамашачы карый икән, әгәр дә ул бер 30 секундтан күңелсез була башласа, ул люстрага карый башлый, теге декорацияларга, экранга күз төшерә. Ләкин артистларга карамый, менә шунысы иң күңелсез күренеш. Бу биюдә мин менә ахырына хәтле кызыксынып нәрсәдер, чөнки биюнең рәсемнәре буенча да ниндидер кызыклы әйберләр күренә башлады. Шуңа күрә бу юлы кызлар молодцы. Менә бер сүзсез 9 бирәм. Олег, ваше мнение? Молодцы сейчас. Вот вы сейчас все сделали то, что вот нужно. Этот номер намного, конечно же, лучше. Сразу выделился, он по-другому смотрится. И это здорово. Как вы постарались. Я видел ваши рвение в глазах. Уже прям шли прям вперед. Это очень здорово, мне очень понравился этот ваш настрой. Прям держите его вот все время, да, когда будете выходить на сцену, прям вот такой настрой должен быть в каждом номере. Первый, второй, третий, неважно. С самого первого номера вышли, все, пошли. Как я с самого начала сказал, первыми всегда тяжело, да, поэтому здесь такой вот момент. И мне понравилось... улыбка, потом агрессия, улыбка, агрессия, да, потом не было такого, что какой порядок, рука, нога, да, то есть не было вот этого, у вас было все вместе, наконец-то, поэтому большие молодцы, вот молодцы, хороший номер. И оценка? 17, нет. У нас десятибалльная система, Олег. Я понял, 9. 9, огромное спасибо. Вот, Олег, с профессиональной стороны, вот этот элемент на серфе, о котором мы тут начали разговор, он сложный? Или каждый может его осилить? Смотря какая девочка на тебе стоит. Сколько килограмм? Да, смотря какая девочка стоит, но в принципе это несложно, можно даже поднять, если научиться. Поэтому, если вот эта девочка вот станет на меня, это будет прям... Нет, но если мы поднимем Гульназ, то мы выйдем из студии уже в следующий кабинет. Другими людьми, да? В том числе. Огромное вам спасибо. Кызлар, үзегезгә ошадымы, самим понравилось? Үзегезгә алкышлар, поаплодируйте самим себе. Молодцы! Кайфанули, видно. Биюдәге көндәшлек мавытыргыч тамаша булып тора. Батл биючегә үзен күрсәтергә, уникаль стайл билгеләп, аны халыкка тәкъдим итәргә мөмкинлек бирә. Моны безнең катнашучыларыбыз бик әйбәт белә. Юденсер син биюче төркеменең көндәшләре Шәүлә төркеме сәхнә сезнеке.
Shadows türkümü Tula составта. Ничек? Үзегезгә ошадымы? Самим понравилось? Бик яхшы. Әйдәгез жюри фикерен тыңлап китик. Чулпан Ринатовна, сезнең фикерегез. Минем бик әйтерлек сүзем юк бу юлы, чөнки бу коллектив үзен уже ничектер алдагы биюләрдән күрсәтте. Без инде гомумән аны мактадык, тупладык. Малай килеп чыкты, ник чыкты икән дип беренче соравым бар иде. Ага, бер кызны күтәреп әйләндерде, аңлашылды аның урыны. Миссис аңлашылды. Ахырдарак та менә теге бу соңгы кыз егылганда мәйтәм, ага, чөт саңа калды шикелле нәрсәдер инде кышкырыша башладылар. Әйдә кил дип. Ләкин ахырдан төгәл соңгы нотага җыгылды. Ансы да мактаулы момент. Теге слабую сторону обернуть сильно диләрме? Шуңа күрә как-то выкрутились. И действительно, Гөлназ әйтмешли, последний финальный эффект шәп булды. Димәк, ярар, мин бүген сезгә 10 бүләк итәм. 10 балл Чулпан Закировадан. Алдагы чыгышларыгыз өчен бергә туплап, чөнки бөтенесе бергә санала. Бик зур рәхмәт, Гөлназ. Ну, у меня әйткәнемчә, бу структура, схема һәрбер биюдән биюгә күзәтелә. Теге эффектлы финал. Шулай ук финалга мин һәрвакытны вау дип карыйм. Мин бу төркем чыккач инде карап торам. Финал нинди була дип көтеп торам, әйме? Но чынлап та менә Чулпан белән килешәм, узган биюләр белән чагыштырганда тегесе көчлерәк иде. Булай молодцы, 9 балл. Олег, ваши впечатления и оценка? Ну, наконец-то я хочу сказать, что появился мальчик в коллективе. Мальчик Ура! всегда редкость. Ура! Это ура, потому что все время на девочек смотреть в хип-хопе немножко начинает наводить на мысль, да? Как бы пора мне идти в хип-хоп, нету мальчиков. Но смотрите, этот номер, который вы сейчас танцевали, вы станцевали хуже, чем предыдущий. Непонятно почему. То ли вы сильно обрадовались, что мы вам хорошо поставили оценки, и вы расслабились немножко вот здесь. Так нельзя. Если вы задали планку последнего номера, предпоследнего номера такую, то вы должны держать и показать еще лучше. Мне понравилась подборка музыки, да, какой второй номер был, вот этот номер, какая подборка вот была очень интересная, музыкальная. Но мне не хватило, как будто вот вы где-то вот здесь уже в голове расслабились. Как будто все, уже конец, и все, да, это мы, да, мы уже все сделали. Нет, вы не сделали. Вы сделали тогда, когда финальная поза. Вот тогда вы сделали. А до этого момента никто не должен расслабляться. Все до конца отрабатывать. Каждый эмоционально, физически. Вы должны выходить и понимать, что все, вот этот вот сейчас мы должны это сделать, а потом уже нам скажут, победили мы или не победили. А вы где-то растерялись, вы где-то потеряли вот эту всю мысль. Так нельзя. То есть вы должны держаться до самого конца. Моя оценка вам 8. Олег, но мне кажется, все-таки здесь сыграла свою роль волнение. В любом случае. Я думаю, когда последний нет. Вот даже когда я выхожу в спектакль последним, я наоборот, я знаю, что я должен быть десертом. Да? То есть у меня вот такое в голове должно быть. Я хочу быть десертом этого спектакля. Я выхожу как Бизе. Или еще кто-то. Смотря кто что любит, да? Вот, так же и у вас должна быть, да? Вот в голове мысль о том, что мы должны сейчас поставить жирную точку в танце и поставить, да? Вот этого не было. 8 баллов, 8 балл. Бик зур рәхмәт, алкышлар сезгә дә, хөрмәтле жюри әгъзалары. Озатабыз сезне, бик зур рәхмәт. Ниһаять берничә ай дәвамында көткән мизгелләр ахырына якынлаша. Безнең батлда катнашучылар үзләренең биюләрен тәкъдим итте. Хәзер инде иң зур эш жюри әгъзаларына. Аларга иң яхшылардан җиңүчене ачыкларга кирәк. Әлегә әйдәгез фикерне тыңлап китик. Бүгенге батл турында Чулпан Ринатовна, сезнең фикерегез нинди?
Нинди киңәшләр бәлки бар? Миңа мондый батыллар ошый, бу әлбәттә аларны лидерлык осталыкларын ачыкландыра, чөнки алар тырышалар бит ничектер җиңәргә, җыелалар. Менә бу нәкъ шуны күрсәтте. Без әз генә тәнкыйтьләгәч алдагы биюләрдә, алдагы номерда алар ничектер җыелып китте һәм киресенчә бик мактаган команда әз генә таралды. Менә бу нәкъ күрсәткеч батылның үз эшен башкаруында. Гомумән миңа ошый, мин рәхәтләнеп карап утырам балаларның шулай тырышлыгы. Бу чөнки бу биюләр артында бик зур хезмәт тора. Иң беренче җитәкченең хезмәте, ә икенчедән балаларның физик хезмәте. Бию бары тик характерның үзенең кешенең үзенчәлеген ача һәм алга омтылу сыйфатларын үстерә. Бик зур рәхмәт, Олег. Ваше впечатление от сегодняшнего батла? Мне кажется, что такие проекты должны быть. Им есть место, и это развивает детей и их руководителей. Это самое главное. И, наверное, зрители, которые будут смотреть, они тоже уже приучаются к тому, что да, такие батлы должны быть. Да, это должно обязательно быть. И очень здорово, что это происходит на Шаян ТВ. Я вас поздравляю, это очень круто. Это закалка характера у ребенка 100%. То есть они после этого выйдут 100% сильнее. 100% уверенней, когда в следующий раз они будут танцевать на сцене, уже не вот так вот, как здесь у нас на площадке, но со зрительным залом, они будут 100% уверен, что намного сильнее после этого проекта. Поэтому все это благодаря вам. Мин беләсең нәрсә, иң беренче чиратта проект турында әйтәсе килә. Күпме кеше җырлый, менә бөтен җыр бәйгесе. Ниһаять монда инде фреш шундыймы? Бию. Без биючеләрне күрә алабыз. Ничектер алар арткы планга кала киләләр иде. Менә бию батл, алар монда биеп күрсәтә алалар. Бу бит инде теге велосипед уйлап чыгару түгелме? Чит илдә мондай проектлар, рус шоу-бизнесында мондай проектлар. Һәм ниһаять бу татарга, Шаянга килеп җитте. Молодцы, супер. Аннан соң менә бу бәйгеләр, алар кирәк. Алар кирәк балаларга көч өстәр өчен тагын да име. Мин шуны әйтә алам, җиңеләләрме алар бүген, җиңәләрме? Монысы хәтта бик мөһим дә түгел аларның үзләре өчен. Хәзер әлбәттә алар өчен мөһим, ләкин киләчәктә мөһим түгел. Менә мин үзем күпме бәйгеләр аша узган кеше, кайдыр мин җиңелдем, кайдыр миңа жюри үзләренең тәнкыйтьләрен әйттеләр, төшереп калдырдылар каяндыр. Ләкин менә хәзер генә мин аңлыйм, бу мине шәхес буларак формалаштырган әйберләр. Шуңа күрә бу балаларга алдагы тормышларында бик кирәк булачак. Шуңа күрә молодцы, монда шоу оештырган өчен, телевизион форматта булган өчен. Тагын бик мөһим момент, безнең менә бу татарча, заманча музыка. Әгәр дә без монда чит ил музыкасына биюне карап утырган булсак, миңа мондай тәэсир калдырмаган булыр. Сен өчен мин кайфанулы нәрсәдән? Менә бу татар мелизматикасын ишеттем мин. Ислам аны татарча ремикслаган, име? Ул заманча итеп тәкъдим ителә. Менә мин моңа карап, сокланып, вау дип утырдым. Әле шуңа өстә балалар да теге, исәнмесез, безнең уйлавыбызча татарча сөйли башласалар, мин бөтенләй монда дип утырган булыр. Молодцы. Менә ислам турында сүз китте икән, Малси Music, ислам, синең фикерләрең ошадымы үзеңә? Гомумән миңа бик ошады, бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Мин килешәм менә Гөлназ белән, шундый ярышлар кирәк, җыр ярышлары бик күп, менә бию ярышы. Һәм шуны әйтергә кирәк, әлбәттә менә балалар дулкынландылар. Гади ярышта анда бит сәхнә, жюри. Монда башкача дулкынлану. Монда сәхнә, жюри һәм ничә камера монда? 6, 7, 10 камера. Бу ниндидер минемчә яңа тәҗрибә алар өчен. Әле аннан соң эфир чыккач, алар карарлар, барысында менә шулай эшләдем. Хаталарын да күрерләр һәм бу чыннан да алар өчен яхшы тәҗрибә, алар афәрин. Бию батыллары кирәк. Кирәк. Әле татар биюеннән дә кирәк, әле халык биюләреннән дә кирәк. Бу башлангыч дип өметләнеп торабыз. Бик зур рәхмәт фикерләрегез өчен. Әлбәттә, андый проектлар бик кирәк һәм миңа калса, балалар, катнашучылар, жюри әгъзалары әйткән фикерләренә колак салыр. Дуслар, балалар саналды, нәтиҗә ясарга вакыт. Әлеге батлның җиңүчесе Шәүләләр Shadows төркеме, котлыйбыз сезне. Поздравляем вас! Кубок, диплом һәм чәчәк бәйләме. Әйдәгез, тагын бер кат алкышлыйк, дуслар. Шулай бүгенге батлның катнашучы Юденсер төркемендә котлыйбыз. Сез афәрин, дуслар! Сезгә дә батлның
Finalist diplomu, çeşek beylemi hem tağın bir kat kişili alkışlar. Benim bilen kilişirsiz deb o'ylayman, bunday battle'lar unutulmaslik his kechirishlar bo'lak ekan. Biz Biu Battle festivalining bugungi jenguvchilarini ochiqladik. Kelasi topshiriqlarda bizni shunday aktiv, kreativ biuchilar ham jenguvchilar kutadi. Biu bizning qatnashuvchilar uchun turmush ma'nosi, har bir harakat bir mezgil. Biu ul hislar, fikrlar ham xayollarni, emotsiyalar osha topshiruv. Biu ul harakat yaysa tilasan endi qiyinliklardan qutqaruvchi turmush ravshi. Eson sog' bo'ling'iz do'stlar, kelasi uchrashuvlarga qadar paka-paka.